Гомер юлы кара урманны узган сыман бормалы килеш үтә. Кай вакыт адаштыра да, әмма шул ук вакыт якты бәхеткә дә чыгарырга мөмкин. Шулай дип хатны Пенза өлкәсе Кабулкин авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Рәйсә Сәйтовна башлаган. Адәм баласы уйлый, Хак Тәгалә үзенчә көйли дигәндәй, мин дә тормыш корып, парлы килеш балаларымны үстерергә ниятләгән идем. Ләкин язмышта миңа парлап канат кагырга язмаган. Бер ялгыз балаларымны үстерергә язган булган. Ләкин бу минем зарлану түгел, ә Худайга шөкер кылып, бүгенге көндә 2 алтындай кызларымны үстереп, олы тормыш юлына чыгарып җибәрүемә шатлыгымны белдерү генә булды. Картлар элеккедән әйтә булганнар, кызлы кеше бәхетле кеше дип. Дөрес, мин дә бәхетле аналар арасыннан. Аллама меңләп риза. Кызларым бик акыллы, тыйнак, тәртипле булып үстеләр. Икесе дә белем алдылар. Аннары гаиләләрен кордылар. Хәзер инде мин аларга Худайдан дугалар кылып саулык кына сорарга калам. Беренчедән, балаларыма мине кадерләгәннәре өчен рәхмәт үксем килә. Шөкер Аллага, мине уллы итеп мәрхәмәтле кияүләр күрергә дә язган булган. Рәшитем белән Радигыма да бик зур рәхмәт әйтәм. Кодагыйларыма да акыллы кияүләрем өчен олы рәхмәт әйтәм бүген. 5 онок әбисе буларак алтын алмаларыма шатланып яшим. Сау гына үссеннәр Раббым. Бүген безнең гаиләдә татлы балам Лилия Янбарисованың 35 яшьлек матур юбилее. Кадерле кызым, сөекле тормыш иптәшем, газиз әниебез, сөекле сеңелем һәм апабыз. Минем яраткан хатыныма мәхәббәт турында гомере буе сөйләп торырга мөмкин. Чөнки ул иң саф, иң изге хисләрне татырга лаек кеше. Сөекле хатыным, һәр булдыклы ир ат артында акыллы хатын кыстыра диләр. Минем уңышларым артында да син иң тәүфыйклы, иң акыллы яраткан чәчкәм торасың. Мин беләм, күп үрләремне синсез яулый алмаган булыр идем. Гомере буе миңа тугрылыклы булып, түзеп, сабырлык күрсәтеп яшәгәнең өчен зур рәхмәт. Бел, мин сине бик нык яратам җаным. Хатынымның туган көне, сөеп, кочып аламын. Артларыннан киткән чакта гел күзәтеп каламын. Узак еллар яшәсәк тә, һаман яратам үзен. Бары уңай сыйфатларын күрә күңелем, күзем. Газиз чәчкәм, гомеремнең син иң олы бүләге. Тузмасын ул мәхәббәтнең яшьли кигән күлмәге. Котлы булсын туган көнең, бездән теләк кабул ит. Минем белән икәү бергә 100 яшеңә кадәр җит. Кадерле никайыбыз. Без дә әтиебезнең теләкләренә кушылып, сине матур туган көнең белән котлыйбыз. Безнең өчен гел кайгыртып яшәгәнең өчен, бары балаларым дип тырышканың өчен олы рәхмәт сиңа. Үсеп җиткәч, без дә йөзеңә кызыллык китермичә, сине гел шатландырып торырга ышандырабыз. Иң гүзәл безнең әнкәбез, иң матуры ул безнең. Әллә каршы килер өчен берәр сәбәп бар сезнең? Тәмле ризыклары, бигрәк йомшак куллары, сыйпап ала да чәчләрдән юк була борчулары. Әнкәебез, котлы булсын матур гомер бәйрәмең. Кабул ит ихлас йөрәктән шушы котлау бәйрәмен. Кадерле Лилия, әниегез Рәйсә Сәйтовна, тормыш иптәшегез Радик, балаларыгыз Найла һәм Илмир, апагыз Рамилә, җизнәгез Рәшит, балалары Динар, Элиза һәм Илнарның изге теләкләренә без дә кушылабыз һәм махсус якыннарыгыз сайлаган җырны сезгә бүләккә юллыйбыз.